Язгы кыр эшләренә әзерлек бит инде. Болай текущий семинар дип тә әйтәбез инде без аны. Хәзер хуҗалыкларны карап бардык. Инде без менә 24-25-ләренә инде хәзер Богазы инде хуҗалыгында, Тамыр хуҗалыгында үткәрергә дип әйтәбез. Ә безнең именно язгы чәчүгә чыгар алдыннан инде менә шундыйлар олы семинар булып инде шушы хуҗалык булып тора безнең Актаныш агрофирмасы. Лимән хуҗалыгында, хуҗалык Лимән бүлекчәсендә булдык хуҗалыкның подразделениесе. 220 башлык менә бүгенге көнне савым тора карап алдык бит инде. 4 тонна артык сөт савалар, 19 литр сөт савыла бер сыерга чыгарып исәпләгәндә. Хәзер инде менә киләсе өлешкә анда без инде ни өчен шушы именно шушы хуҗалыкта гына үткәрмәдек? Беренчедән, анда ясаган идек бит реконструкция. Язгы уҗымнарны караган вакытта без ул торакка кагылып чыккан идек хуҗалык җитәкчеләре белән. И шушыннан хәзер нәрсә китереп чыгардылар? Менә нинди торак килеп чыкты, нинди коровник килеп чыкты бит инде. Аны карап алдык. И ниләргә, сыерларга инде без яңалык кертәсе килгән иде инде, пена сиптереп ниләрне лечить итү. Хәзер основной безнең тояк чирләре башлана бит инде. Менә безнең район өчен яңалык булса да, Әтнә, Кукмара районнарында 100% Киров бүлекчәсендә бик әйбәт итеп ремонт ясап куйганнар былтыр. Менә хәзер бысын карап үтсәгез иде. Яшелчә, ит турар өчен, һәрбер тавык салып җибәрер өчен, һәрберсе аерым-аерым бүлмәләр белән бөтен инструкциясе белән ничек эшләнергә тиеш, барысы да элеп куелган. Моңа аеруча игътибар бирсәгез иде. Бу безнең инде дөнья таләпләренә туры килә, Россия таләпләренә туры килә торган параметрлар. Әйдәгез хәзер менә инде столовыйны карап алыйк. Туалетлар ниләр. Һәм котель. Өченче федераль закон нигезендә минималь хезмәт хакы турында федераль закон чыкты. Анда ул безне Россия Федерациясендә 12163 сум билгеләнде. Һәм шуңа карап Татарстан хөкүмәте, координационный совет, кабинет министрлар белән бергә килешү буенча ул безнең Татарстанда 14 меңгә җиткерелде. Хезмәткә түләү 14 меңнән билгеләнеп, сезгә бу тәкъдим ителгән расчетлар да шул 14 меңнән минималь хезмәт хакыннан шартланып чыгарылды. Техникалар саны безнең районда монда чак кына үзгәрде. 50% күләмендә премия түләргә ул 592 агулау машина маркасын куйдык. ПСД һәм Мобитокс алар әле сыйфатлы һәм куелган срокка үтәгән өчен премия Михаил. Әйдә, ни? Һәм инде чәчүлеккә авыл химиклар белән эшләүче механизатор Ял чәчүгә чын мәгънәсендә ныклап әзерләнде. Агулаучы бер тонна илемез калмыш, чөнки хәзер агулар современныймы, үзләре эшкәртмәдә чүп калмады, тем более күп урыннарда. Әйтәләр бит инде, агрономның 2 еллык семинарсы булмаса, ул агроном түгел дип. Без ел саен 2 еллык семинар әзерләп киләбез. 13 мең центнер семинар әзерләдек быел да, 13 меңнән артык. Без 7200 шешәсе семинар. Узган елда шушы күләмдә семинарларны агулап, агу белән эшләүчеләрнең бит инде вирус белән эшләү бик сыйфатлы итеп башкарылды. Узган елда алдагы елында әйме, алдык яңа ана Amazon дигән агрегат бит инде. Узган виса эше бит инде. Действительно, бу әйбергә мин үзем нык игътибар иттем. Бу учетлар бик юк ямбарда, яшеп атын түгел. Расход, приход дигән әйбер ул любой җирдә була. Шунсыз учет та булмый, эшләнеп алып та булмый. Кая нәрсә кайтканын да киткән дә белмисең. Шуңа иң беренче булган эш агулаучының амбарының книга приход һәм расход. Менә алар икесе дә бар инде. Бусы приход, бусы расход. Һәрбер кайткан әйбер учетта. Да, әйе. Аннан чәчүгә әзерләнә башлагач, менә без инде научный институтларда үзендәрәк билгеләшәбез, инде Казаннар белән, Мәскәү белән дә. Яңа чәчүне алып бару тәртибе. Менә кеше структура агроном. Лимитный заварный картаны агроном яза. Ә җибәрү инде шушы расчетлар буенча бухгалтер структура белән ел саен үтәләр. Ну, асы кереп булмый. Безопас тоже һәрберсенә үткәрелгән монда эшләүчеләрнең лимитный заварный карта срок куелган. Предварительно берничә басуга. Чөнки үзгәргән бу тема, башында структураның да ни була, лимитный трудовой книжкасы булачак инде. Менә бу участокта бит иң зур участок, бер генә агроном. Әйме? Башка кеше юк монда. Аны укысаң, укыса килми, ачып та карасы килми. Механизатор бүген нәрсә? Кайда эшли, нинди эш төре башкара? Күпме зарплата ала һәм горючий күпме яка? Менә өч төрле әйбер. Менә визаларыгызны карап, поверкалар эшләтсәгез иде. Кемнәрнең сроклары чыккан, моңа да игътибар итсәгез иде. Күпме горючий ала, и заправщик китеп чыга җибәрә. И плюс минусы. Үсемлеккә вегетация вакытында нәрсә кирәк, шул элементны бирергә. Аның өчен безгә тагылмалы, теге моннан 15 ел элек кайткан агрегатлар белән, апалар белән без инде алда тагын югары уңышларга, уңышны күтәрергә мөмкинлек уже безнең бетте. Без килеп терәлдек дияргә кирәк. Рентабельность һәр эшләгән эшкә акча шутлыйбыз бит инде. 2-3 агрегат белән эшләгәнче, без монысы белән бер агрегат белән үзебезнең бөтен тиешле күләмдәге гектарда мәйданда тиешле сыйфат белән эшне эшли алабыз. Икенчедән, бунда инде бөтен әйбердә автоматика. Кешегә эшләргә җай. Безгә дөнья алга бара бит инде, хәзер инде тракторларны алабыз, чишмә Опрыскивание вакытында бөтен условиясе да создавать ителгән. Агу салганда механизатор өчен дә җайлы, үзе болгатта, үзе нинди доза да бирә. Бөтен нәрсә компьютерда гына көйләнелә. Кайсы басуга кергән вакытта ничә литр судан кертәем ди, ул аны точкадан гына куя, ничә граммнан бирәем ди, ул аны нидән өстен компьютердан гына көйли. Инде агу сипкән вакытта басуны бер әйләнеп чыккачтын гектарын күрсәтә дә, механизаторга үзе полосасын үзе сызып куя. Истә юк, агуда кермәй. Теләйбезме, теләмәйбез, бары шушыларга барасы була инде безнең Шуңа барасы була. 10 гектарны сибәргә була, берни проблемасы юк. И моның удобствосы нәрсәдә? Туманнар белән ниләр чагыштырганда, бу кукурузга бүгенге көндә бит инде 350-400 литр судан да ким гербицидны сибәсең икән, аның эффекты бик бәләкәй. Кыш буе 4 тапкыр без монолит алдык, шикәрен карадык. Башак хуҗалыгында көзге бодай, таң хуҗалыгыннан арыш, 4 тапкыр без алып кайтып, нигә үзебезгә үстереп, аны инде яңадан 2 атна үткәннән соң анализ ясап, безнең инде күренгәнчә, бу ниләрдән мониторинг алып барган бу ике басудан безнең 3%-тан 4%-ка кадәр потеря бүгенге көнгә көннәрдә ниндирәк положение, һәрберегез үзегезнең саннарны күрәсез. Тагын инде кабатлап күрсәтәм инде безнең менә бу оригинал һәм элитный орлык бүгенге көндә безнең үткән менә кемнең менә монда оригинал массовый репродукциягә чыгып китү куркынычы бар. Һәм бергә чыгарабыз икән, болар менә рәсемдә күрсәтелгән. Безнең кайбер хуҗалыклар бар бит инде, сложныйга не җитмәде инде, көч җитмәде, ярай миңа селитра дибез бит инде. Азот 3 яфракка кадәр практически үсемлеккә кирәкми. Аның семенада булган. Без инде моны кызлар белән лабораториядә утырганда эшләп карадык та, тыңлавыш менә анака күздән ныклап күрмәгән. Менә монда ике төрле борчак, менә монда хәзер менә сикертеп карыйбыз аны. Андый бер җирдә дә нидә юк, лабораториядә нидә юк андый бит. Менә монысы менә тавыш бирә, сикерә. Менә монысы Әнә нидә кенә китә, әнә төшеп кенә утыра. Ә менә монысы моның бөтенләй җимерелгән менә монысы. Без моны шулай иттереп аерып куйдык. Монда инде безнең менә бу нинеке 32% звонкий тавыш бирә торганы, глухой тавыш бирә торганы 54% килеп чыга. Бу бер партиядән. Һәм 14% поврежденный. Шушы әйберләрне без аерып нигә куйдык? Аерым тикшерешкә куйдык. Менә монда безнең 90% чыкты нинеке. Звонкий тавышныкы, менә бу борчакныкы 90%. Монысы безнең 83% чыкты. Нидән глухой тавыш булганныкы. Ә монысыныкы 76% чыкты, нинеке? Поврежденныйныкы. Бу нәрсәдән килеп чыга? Моны инде без яңадан эшен ачып нитеп карагачтан һәрберсенеке. Монысыныкы инде моның менә бу ни поврежденный күренеп тә тора, и үткәчтән таралып та китә. Ә монысының инде тышчасын аерганнан соң бу икегә генә аерым, яны кычытыра тора ул. 3-кә, 4-кә уже ваклана. Бу нәрсәне аңлата? Бу урып җыю вакытында безнең комбайннарның дөрес эшләмәгәнлеген күренеп тора. Безнең дөрес көйләнмәгән, аппарат көйләнмәгән, дека көйләнмәгән. Баш шуннан башлана. Кем ничек алырлар, нинди препарат белән. Тем более бер урында тормый бит. Бөтенесен дә өйрәнеп тә бетереп булмый, сезгә бик белеп тә бетермәскә мөмкин. Шуңа күрә тыңлагыз, үзегезгә нитеп барып. Сәгәе. Менә алар обычно инде без борчакка гына кулланабыз. Бик аз сирәк хуҗалыклар инде аны нигә люцернага кушалар инде. Но основном монда монысы инде борчак. Монда безнең башка нидә бар бит инде. 3 яфракка җиткәнче мондагы безнең Менә монысында безнең 7 градус жесткость, сразу күренеп тора. Монысында 6 градус. Безгә кирәк. Әйе, бу чәчелеп орлыкларны агулаганда да. Агулаганда да. Бу әйбергә барыр безнең игътибарны арттырырга кирәк. Без бер генә әйбер, менә шул телеконозонный группа чиста препарат белән генә эшләгән чагында да, аның почти 1000 дип алык, шул тирә аның бәясе. Оны 0,4-тән 0,5-кә кадәр. Әгәр дә безнең нормальный икән, мягкий су икән, ул вакытта без 0,4 белән ала алабыз. Фосфордан на следующий период. Şimdi тагын Минсельхоздан не потери не өчен возмещение затрат тагын каралыш. Аңладыгызмы? 1 января 20 года. Проблема юк. Только ялгышмагыз менә. Самое главное, тыңлагыз, карагыз. Теге тәҗрибә, бер җалыгы тәҗрибә куеп үтмәсен. Кемнең тәҗрибәсе бар, эшләп барган, шулар белән киңәшеп, шулай итеп эшләгез. Ну, агулаудан бик күп әйбер тора инде. Булырга может, әле пока гарантия биреп булмый. Шуңа теге быел алданрак сөйләшеп эшләсәк, пока складлардан, потому что апрельдә күп әйбер кайтасы әйберне границаны япканнар диләр, шуңа булырга может, но а так пока складта бар. Семена орлыгы чәчеп, семена алам дип, басуда семена алынмай. Бер ярысы булган ди семена басуы комбайн сукканда. Мөмкин кадәр механический повреждение булдырмаска тырышабыз. Менә уборка вакытында семенаны амбарга кайтарган өчен язга хәтле 3 обработка үткәрүне зарур. Чөнки механический повреждение менә теге 100 гектар миңа семена 43, арпа 68. Вот, шуңа әгәр кемнең желающий булса, әле пока бар кукурузлар теге алып кайтырга. Моның белән шөгыльләнәсең икән инде. От ида гербициды кирәк һәм моны чыгарырга ярамай. Уже эшкәртелеп кайтылган, кайтылган. Ну, складта торабыз, складта. Рациондан алсаң кукуруз күпме дисең? Безнең бит инде хуҗалык основной 70-80% бурычка терлекчелектән бара. Аның шул 80-90% сөт агулау инде. Нәрсәсе бар тагы икенче әйбере. Менә бүген өстендә ашатабыз без. Бара. Аның үстергән силосында менә хәзер төрле лабораторияләр. Эшкә утырып чыгачак кеше. Ә безнең бүгенге көндә теге 90-ны агрофирма Актаныш өлешендә теге высып Инде Актаныш агрофирмасына ике эшкә утырып чыгачак кеше. 5 миллиграмм калий бар. Менә нигә орлыкка инде 30 килограмм азотны алып минеральный удобрение беренче годта, беренче бөтенләй содержание пахотного слоя бөтенесе була 240 элементов из почвы. Менә туфрактагы булган саннардан эме 35 булсын опытный, опытный. Тәҗрибә басуы дип менә шундый бер билгеле ниләр булсын, бу ярамыз. Бездә карап йөрик. Гектар 13 мең гектар бит бөтенесе эме? Менә шуңа күпме ашлама кирәк икән шуттаганнары бар иде. Ну, моңа бит инде без микро, макро биологический препаратларны кулып. Компания наша два основных направления деятельности. Күрәсең алда икән. Бөтенләй содержание пахотного слоя бөтенесе була 240, 300 һәм 400 килограмм. Подкормка булды бит, икенче подкормкада. Икенче подкормка кертелә икмәк баш чыгарган чагында. Калашини или флаговый листа дигән, әйме? Без моны узган хуҗалыгында, нидә Наратлы хуҗалыгында күрдек. Булганнары шушы рекомендация. Безнең басуда саламнар